Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulullah ve sahabe ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dua boyunca devam etamiz. Dua kılу. Duanın kavgatlап алабыз. Qayсы вакытта дуаның кабул булуына ихтималы күбрәк. Кадыр кичәсе соңгы 10 төндә була инде ул. Төнне торып намаз укысак, ул вакытта дуа учрак һәйбәтрәк кабул була. Төнне яисә ярты төннең уртасында, яисә төннең соңгы 3-нче өлешендә. Төннең соңгы 3-нче өлешендә Аллаһ Тәгалә беренче күкәтчә безнең дуаларыбызны кабул итәр өчен. Фарыз намаздан соң дуа әйбәтрәк кабул була. Азан белән икъамат арасында дуа кылу, күбрәк дуаны ешрак кылырга кирәк. Сәҗдәдә намаз укыганда, ифтар алдыннан 5-10 минут калгач мусафирның дуасы кабул була. Җома көнне тагын әти-әни дуасы. Әти-әни дуасы. Бала өчен. Әти-әни дуаның баласы өчен дуа кабул була. Үзебезнең балалар өчен күбрәк ешрак дуа кылыйк. Әйтик инде теге дәрестә иң мөһиме нинди дуа кылу? Алар өчен һидаят сорау, алар өчен тәүфик сорау. Намазга өндәү, ураза тотуга, Аллаһ Тәгаләдән алар өчен дуа сорау. Менә Кадыр кичәсендә төнне фарыз намаздан соң азан икъамат арасында сәҗдәдә ифтар алдыннан мусафирның дуасы кабул була. Җомга көнне әти-әнинең дуасы. Истә калдырдыңызмы? Шушы гыйлем бу иң беренче үзебез өчен кирәк. Гыйлем. Шуны тормышта куллану өчен. Алар Аллаһ Тәгаләдән нәрсә сорарга иң мөһиме? Әйттек, иң беренче иң мөһиме нәрсәсе? Нинди дуа сорыйбыз? Һидаят сорыйбыз. Һидаят, тәүфик. Һидаят, тәүфик бу Аллаһ Тәгаләнең юлы. Намаз, ураза, хаҗ менә бу Аллаһның юлы. Андары икенчесе Аллаһ Тәгалә безнең тәүбәләрне кабул итсен дип дуа сорыйбыз. Бу истигъфар дип атала. Истигъфар. Истигъфар Аллаһтан гафу сорау. Астагфирулла дип әйтү. Телдән генә түгел, чын күңелдән Аллаһ Тәгаләдән астагфирулла дип сорау кирәк. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәллям 70 мәртәбә көннән сораган, 100 мәртәбә көннән сораган. Андары иман белән күчү теге дөньяга. Иман белән теге дөньяга күчү, Аллаһ Тәгаләдән дуа сорау. Аллаһ Тәгалә бик мөһим иман белән күчү теге дөньяга. Ла илаха иллаллаһ дип әйтеп, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, кем ла илаха иллаллаһ дип уйлады, аны урыны җумакта була ди. Но моны һәрбер кеше әйтә алмый шул. Һәрбер кеше әйтә алмый. Но әйтә алмаса да, бу не означает, что ул җумакка керми дигән сүз. Бу Аллаһ Тәгалә кайдатый шунда кертә инде, иншаллах. Янында торган кеше әйтсә ярый. Ягъни кем нәрсә белән яшәде, ул шул белән үлә дип килә. Үлгән вакытта именно анда кеше шуны искә төшерәчәк. Үлгән вакытта. Мәсәлән, кайбер китапларда язылган, мин сезгә сөйләдем инде. Мәсәлән, шахматист кем гомер буе шахмат уйнады, беренче урында шахматы булды, ул шахмат дип үлә. Мәсәлән, кемнәр иң мөһиме булды инде теге сату алу. Ул мәсәлән бу материал шул хәтле дип үлә дип бер китапта китергән иде шулай.
Ва алейкум ассалам ва рахматуллаhi. Hoş geldiniz. Selam. Ва рахматуллаhi. Bir kitapta kitirildi. Bir галим булганмы, икән дә булган инде ул. Bir кеше янына килгәндә әйткән ла илаһа иллаллаһ дип әйтте. Үлем алдыннан инде. Ул кеше әйткән, мин ул сүзгә ышанмыйм дип, бәлки шулай үлеп киткән, күрәсең инде. Андары тикшергән, караган, нишләп шулай үлгән микән дип, нишләп ла илаһа иллаллаһ әйтмәгән, нишләп аңа ышанмаган. Гаиләсеннән сораган, ул хәмер эчәргә яраткан икән. Шушы хәмер эчеп, шушы динсезлеккә китергән моны. Ахырда әйтелгән то, что гөнаһлардан сакланыгыз дигән. Гөнаһлар ул динсезлеккә, көферлеккә алып килергә мөмкин икән. Кеше ла илаһа иллаллаһ дигән сүзгә ышанмаска мөмкин. Шушы гөнаһлар шушы нәрсәгә алып килергә мөмкин. Шуның өчен бик мөһим сакларга менә шушы ла илаһа иллаллаһны, аны ничек без саклыйбыз ла илаһа иллаллаһны. Беренчесе 5 вакыт намаз уку. Намаз уку. Көненә 5 тапкыр. Көненә 5 тапкыр. Бу безгә ярдәм итәчәк, ла илаһа иллаллаһ дип әйтергә, Аллаһ та шуны артка ярдәм итәчәк. Ураза тоту ярдәм итәчәк, иншаллаһ, ураза. Хаҗ кылу. Ягъни ул берсе өстенә нур булачак. Һәм башка изгелекләр. Кеше ни дигән изгелек кылмасын, ул нур өстенә нур була инде. Ул плюс безгә булачак. Үлгән вакытта да, кабердә дә, кыямәт көндә дә безнең өчен плюс булачак. Аннары дуга кылганда әйтәгән иң мөһиме һидаят тәүфик сорыйбыз Аллаһ Тәгаләдән. Аннары истигъфар бик мөһим, Аллаһ Тәгаләдән сорарга, Аллаһ та гафу итсен дип инде. Иман белән теге дөньяга күчү бик мөһим. Аннары дүртенчесе Фирдәүс җәннәтне сорау. Фирдәүс җәннәт. Җәннәтнең ишекләре 8. 8 ишек бар. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, дуга сораганда җәннәтнең иң биек дәрәҗәсен сорагыз дигән, Фирдәүсне дигән. Но Фирдәүсне сорыйбыз, без шушы Фирдәүс җәннәткә должны соответствовать гамәлләр белән дә. Аңар тырышырга да кирәк. Көненә 5 вакыт намаз укырга кирәк, мәчеткә намазга килергә кирәк, җәмәгать намаз укырга кирәк, ир кешеләргә инде. Сөннәт намазлар укырга кирәк, нафил намазлар, ураза тоту. Аннары дополнительный понедельник, четверг ураза тотулар бар. Чем күбрәк безнең изгамәлләр, тем күбрәк безнең җумахта дәрәҗә булачак иншаллаһ. Тамукның ишеге 7, җәннәтнең ишеге 8. Дуга сораганда без дуга сорыйк шушы Фирдәүс җәннәтне. Аннары дугада нәселне дә калдырмаска кирәк. Безнең нәсел. Мәсәлән, безнең балалар бар, унуклар бар. Балалар өчен дуга сорау, һидаят тәүфик сорау. Унуклар өчен һидаят тәүфик сорау. Нәсел булгач, нәсепне дә сорау кирәк. Нәсеп дигәндә, ялгышмасам, бу була әти-әни, әби, бабай, аларның әти-әниләре һәм башка. Може, җиде булган хәтле сорарга. Но бик яхшы дуга, Коръәндә килә ул. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям шушы дуганы сорасагыз ди. Күпме дөньяда иманлы кешеләр бар ди, шуларның берәр савап сезгә булачак ди. Мәсәлән, Аллаһумма фир лил муъминина валь муъминат дигән сүз. Я Рабб, Алла гафу ит бөтен иманлы кешеләрне. Дөньяда күпме иманлы кешеләр бар.
Mesela Müslümanlar neçe milyard? 2 milyard diye alsak mesela. Milyard yorum mu 2 milyard mı? Biz onlar için dua sorasak, onlar için ne değil, вообще даже ölgen kişiler, imanlı kişiler var. Вообще umumen neçe milyar sevap bizge yazılacak. Ya Rabbi bana bütün imanlı kişilerini affet diysen, tege обычно meyit spisiklarını getirirler mi değil mi? Meyit spisikları. Biz onu okuyuz şimdi. Но şuşu meyit spisikini alıştıra mene şuşu. Ya Rabbi bana bütün imanlı kişilerini affet diysen, даже bu spisikni okumasan da onlara baribir erişer inşallah. Yani şulay okusan da bular. Vefat kişileri için yeni dua sırayımız. Allah Teala onların günahlarını affı etsin diye. Allah Teala kabir gazabına saklasın diye. Allah Teala tamam gazabına saklasın diye. Allah Teala onlarını icmakka kirtsin diye. Allah Teala onların büyük icmak derecesilerine mingitsin diye dua sırayımız. Peki kimdir mesela aytırga mümkün mi dua kıla bilmeyeyim deyip etiyen işin. Ama da bilere gerek mi? Kulunu köterdin, Ya Rabbi bana beni enine gafı diysen Allah'a bara inşallah. Eğer de mesela vefat kişiler için dua kılavuz iken, ölgen kişiler için, eğer de şu ölgen kişiler kabirde gazaplana iken, bizim dua sebeple Allah Teala gazabın kimitirge mümkün kabul etse inşallah. Eğer de o rahatta yata iken, rahatın arttırar bizim dua sebeple. No bik muhimi tege ölgen kişi imanı bulur atiş. Tege ölgen kişi kafir bolsa bizim dua Allah'a barmıyor. Dua barmıyor. Şunun için tege kişi imanı bulur atiş. Buna dalil İbrahim peygamber bize otası için dua kılganda Allah Teala ayta soramadıydı. Muhammed Peygamber sallallahu de koy bir tege tuğanları kafir bulup ölgeç Allah Teala onlar için dua soramadıydı. Yani imansız kişi için dua soruyor almıyoruz biz birinci. Tege koy vakitini sorular bireler. Tege filan kişi Hristiyan bulup öldü deyip onun için dua sorar degende onlarga dua barmıyor. Dua para toku imanlı kişiler için. Dua soraga mümkün Allah kabul etmeyeyim degeni. Bana bir şey bulmayayım bunu. Потому что Allah da özü şulay deyip etken. Так, onları dua soraganda unutmaska gerek özümüzün ustazlarımızını, okutuşular, muallimler, muallimeler, ustazlar. En birinci kim bizni Elham suresini okurga öğretti? Kim bizni namaza öğretti? Kim bizni namaza öndedi? Kim bizni meşitke öndedi? Şular için dua kılıq. Şularını unutmasak gerek. Kim bizni harfini tanırga öğretti? Harf okurga öğretti? Onlarını unutmasak gerek. Onları yedinçisi galimler. Galimler için de dua sormak gerek. Öyleki zamanda yaşayan galimler, hazır galimler var. Galimler sebeple bizge din erişe. Galimler sebeple bizge din erişe. Hadiste kile Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet gününde diye dini ilimni Allah alır diye. Nişek alır? Kur'an köterilmez ki. Kur'an kalır, galimlerini alır diye. Galimler biter diye. Mana paka dünyada dini galimler var iken Müslümanlar yaşayır. Dini galimler biter iken türlü hurfetler kırıp, türlü bidatlar kırıp, türlü yanılıklar kırıp dinini bozup bitirirler. Galimler sebeple din tutular. Buzuk dinler kubit ne oldu? İmene şol buzuk din koyan baraka kildi. Şol sebeple galimler bütün sebeple Kafkaz yakında bitmen, Kafkaz yaklarında bildiğim buzuk. bu mesela min ablay tep şov yeri yetege. Halka basa beyne şolayı. Açık kılıç yapar. Ayı. Yine o. Şişinler kutunlar var. Ayı şişinler sonda ayı. Так,
8-нчесе үзебезнең хәләл җефетләрне онытмаска кирәк. То есть хатын бармы, синең ирең бармы? Алар өчен дә дуа кылу, бер-беребезгә дуа кылу. Ул арасын теге якынайта. Әгәр дә без бер-беребез өчен дуа кылабыз икән, безнең арабызны якынайттыра. Андары онытмаска кирәк дин кардәшләр өчен. Хадистә килә, әгәр дә без үзебезнең дин кардәш өчен дуа сорасак, фәрештә әмин сиңа да шул булсын дип әйтә икән. Ягъни без бер-беребезгә дуа кылсак, мәсәлән, әмин фәрештә әйтә сиңа да шул булсын дип. Мәсәлән, безнең бар шундый калип шире. Калип күңел шире бар, күңел ширләре бар. Көннәшу дигән нәрсә бар. Хөсетлек көннәшу. Монда керә тәкәбберлек. Мәсәлән, шундый күңелдә шир бар икән, хөсетлек уянды бездә. Күршеме, мәсәлән, яхшы машина алды икән. Һәм берәр кеше байды икән. Безнең хөсетлек уянды күңелдә. Моны күңелдә ничек бетерергә? Шушы кеше өчен дуа кылу. Аллаһ та аңар бәрәкәт бирсен дип. Мәсәлән, күршең 2 миллионлык машина алды икән, 3 миллионлык. Һәм монда безнең теге рушат мишажабы начала давить. Теге көнәшә башладык. Ничек моны бетерергә? Аның өчен дуа кылу. Аллаһ Тәгалә аның машинасына бәрәкәт бирсен дип. То есть аның өчен теге яхшы теләү, яхшылык теләү аның өчен. Так, һәм андары дугага җавапка киртәләр бар. То есть без дуа кылабыз, но кабул итмәй Аллаһ Тәгалә. Киртә бар, нинди киртәләр бар. Шушы киртәләрне бетерергә кирәк, бетермәсәң кабул булмый дуалар. Беренчесе, дуа кылабыз, җавап көтәбез, шушы җавапта ашыгу. То есть мин Аллаһтан сорадым, миңа Аллаһ Тәгалә җавап бирмәде дип Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтмәгез ди. Дуага җавап үз вакыты белән килә. Теге дәресләрдә әйтте бит инде, яисә бу дөньяда, яисә кыямәт көндә җавап килә, бу дөнья килмәсә, яисә Аллаһ Тәгалә бер бәладән коткара ди. Юстаҗабу лил-абди ма лам ядгу би-исмин. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Аллаһ Тәгаләнең кулына ди, дуага җавап киләчәк ди. Илдә дә мәгәр әгәр дә ул гунаһлы әйбер сорамаса ди. Менә гунаһлы әйбер Аллаһтан дуа сорарга ярамый. Гунаһлы, вообще гунаһ сорарга ярамый Аллаһ Тәгалә. Андары яисә ди, туганлык җипләрен үзүдә бу дуа сорарга ярамый. Наоборот, туганлык җипләрен Аллаһ та куша безне аны наоборот ныгытырга. Туганлык җипләрен сән ныгытасың. Менә бу татарларда гадәтләр бар бит инде. Ифтарлар үткәрү, ашлар үткәрү, мәҗлесләр үткәрү. Теге ул безнең теге бик кызганычка каршы теге бик әс. Бит ул теге мәйт ашар гына түгел. Ашлар ул күп. Мәсәлән, бала туды. Шушы бала туу сөенечтән туганнарны җыясың. Ул мәҗлес була инде. Мәсәлән, хатын балага узды икән. Аның да мәҗлес үткәрсәң бала, пожалуйста. Теге можешь не обязательно теге бөтен туганнарны җыю, 1-2-3 кеше җыйдың да дуа кылабыз, мәсәлән. Я Рабб, аңла шушы бала теге исән сау тусын дип дуа кылабыз. Тугач та мәсәлән җыйсаң була, мәсәлән. Өйләнде икән, никах үткәрәләр, рәхмәт, тоже күркәм мәҗлесләр. Бу бөтенесе шушы мәҗлесләр туганлык җипләрен ныгыта торган мәҗлесләр. Мәсәлән, кунак килде икән. Теге безнең туганнарыбызда теге казаклар бар. Теге двоюроднар инде. Аларда гадәт бар, теге кунак килсә, бик яхшы гадәт. Нәрсәле булса да чалу. Теге сарык бар икән, сарык чала да ираз 5 бармак пешерәләр мәсәлән. Мен еще кичкенәдән үк еще истәем теге. Әллә кайларны Казакъстаннан кунаклар киләләр иде. 5 бармаклар пешерәләр мәсәлән. Даже сарык булмаса да, куян булса да чала ул инде. Куян ярамый менә мусулман ашага.
Ярый. Ярамый дип әйтмәгез. Ярамый алай әйтергә. Әгәр дә дин буенча бөтен нәрсә рөхсәт ителгән или дә мәгәр аңар дәлил килсә. Яраманга. Ә дәлил имеет право кем? Аллаһ Тәгалә әйтеп, Пәйгамбәр сәлләмә әйтте. Только ул имеет право ярамый дип әйтергә. Бүтән беркем имеет право. Hazret ben hazır halal yarı bizim gibi. Hazır bir dinleme yumurkada halal deyip çıkarıyorlar. Aslında istavayın. Осы тагыннан. Ярый olsa запчастларны чыгармаса еще хәле. Анысын белмим анда. Просто бу көндә мәсәлән, нәрсә дип әйтәбез инде. Мәсәлән, бер продуктта күп составында күп әйбер бар. Битинеме? Янда составында харам әйбер керергә дә мөмкин инде. Шуның өчен моны хәлал дип язалар инде анда. Составында харам булмаса, хәлал дип язалар. Шул сәбәпле дә булырга мөмкин инде. Tavuk yumurtasını. Tavuk yumurtasını. Urlama. Kombikorlar fadalar, kombikorlarda neslegene bulmasqa bo'ldi. Shuni bilan xalat tugul deb tabalar endi. Tavuk yumurtасы кайчан харам була да сезне? Кайчан урлаган була, тартып алган булса инде, ул вакытта инде харам була. Hükümetin tavuğu ne kaçıyor? Юк, сатып алсам ул харам булмайды, хәлал буенча. Gibi diyorlar sana. Kucağı kanda tut. Так, андары davam итәбез. Так. Беренчесе дуга җаваплыкны Аллаһ Тәгаләдән дуга кылабыз, җавап көтәбез, ашык торабыз җаваплыкта, ул вакытта ул дугага киртә була. Киртә. Ашык туру ярамый. Ашык туру. Икенчесе харам ашау. Харам ашау. Харам ашау, кеше харам ашый икән, аның 40 көне кабул булу намазы диде Мөхәммәд Пәйгамбәр саллаллаһу. Хәмер буламы да, харам буламы, любой әбер. Харам ашаса. Риба. Кеше риба белән шөгыльләнсә, риба ул процент инде. Да процент. То есть 100 мең бирәсен, әйтәсен 120 мең кайтар дип инде. 20 меңне уже харам була. Ул риба. Un күкөй бирәсен икән 12 көнне кайтар дисен инде андары. Ой, ансы да риба. Йомырка белән акча эшлисең шуймы? Әҗәткә биреп торам, йомырканы 12 кайтар дип әйтәсен. Но әҗәт буенча хадис килә. Әгәр дә кеше әҗәткә бирә икән, 5%ный, димме? Sağlıklı bit. Саваплы була. Аның хадистә килә яртысы савап языла. Мәсәлән, 2000 садака 2000 бирдең әҗәткә. 1 айга дип индеме? Сиңа 1000 сум садака көн сайын садака биргән булып языла. Яртысы садака языламы? Так. Риба, 4-нчесе урлау. Урланган малдан бәрәкәте юк, һәм дуга кабул булмый. Теге советская система бит инде бар шундый, теге заводта эшлиме, колхозда эшлиме, любой нәрсәне ул бит инде кешенеке түгел, бит инде дәүләтнеке, теге колхозныкы бер нәрсә булмый, аны алсам дип. Бер нәрсә булмый, сиңа кем аны әйтте, бер нәрсә булмый икән. Ул син үзеңә аны хәләләштердең, но Аллаһ каршында ул бар харам санала инде. Бар харам санала. Теге нәрсә дип әйтәсе, теге мәсәлән, сез можете хәзер куркырга, мәсәлән, мин бит инде анда шәһәдән харулан хармиян эшләргә дип. Тәүбә бөтен нәрсән ябай иншалlah. Но бу урлау мәсәлә тәүбә генә җитми әле. Кирәк бахилләштерергә хуҗаны. Кемнән урладың син? Аны ризалаштырырга кирәк. Ягъни әйтте бит инде тәүбәнең 3 шарты бар. Беренчесе гынафтан туктау, икенчесе үкенеп Аллаһтан гафу сорау, өченчесе бүтән шушы гынафка кайтмыйм дип үз-үзеңә сүз бирү. Дүртенчесе кеше янына килеп, кешедән гафу сорау, аңа шушы малны кире кайтару урлаган булган икән. Әгәр дә урланган мал бар икән, кыямәт көндә кыен булачак.
Син аңар бар должен каласың. Анда все равно придется рассчитываться. Бу дөньяда без рассчитываться итәбез мал белән, мөлкәт белән, акча белән, доллар белән, рубли белән, мәсәлән, һәм башка. Кыямәт көндә рассчитываться придется изе гамәлләр белән. Мәсәлән, без монда тырыша-тырыша ураза тотабыз. Тырыша-тырыша намаз укыйбыз. Тырыша-тырыша ифтарлар үткәрәбез. Кыямәт көнгә бит ул шушы кешегә китәчәк. Китәчәк. Алла сакласын. Әле бит әле изе гамәлләрне сакларга да кирәк әле. Әле кылу бер, аны сакларга да кирәк. Син көнгә нәрсәдер должен, син аны кире кайтар. Ту кыямәт көндә аның намазы китәр, уразасы аңа китәр, хаҗы китәр, ифтары китәр. Тегендә еще 2000 кеше басып тора, или 5000 кеше басып тора. Теге кешенең гөнаһларын сиңа өстиләр андары. Barış Kadırım. Ha? Peyveytim indi. Ne? Elimine Raul bakmıyor, ilgileneyim fakat ne kadar. Әйе. Burada turunda şiirde de ne diyeyim. Burada bir Kur'an'da da yazan Allah'a Teala'nın kediği değil mi? Hayır. Bizim adının birimi. Ne diye bankrot diyen nesne var bitinde. İyi mi? Hayır. Ne bizim neler nesneler. Ураза китмәгәндә. Allah'lar ne ay sevaplarını iki kişiye bilgende bizim sevaplarını alıp bitirgen no Ramazan ayına kan burada tutkanın sevabın olmuyor Allah Teala. O üzerindeki diye üze onu üzer kilesen işledi. Şuna göre burada sevabına bir nitelge tırışığa kuşa buradan da ne bana üze şu kişiye sevabının faydası üzerine kadar değil. Әйе. Монысы дөрес әйтәсең, монысы бу турында бар. Уразага кагылмый. İyi kabul. Bankrat savunmuyor. Ураза буенча хәдистә килә, любой гамәлне ди, адәм баласы нинди генә эшли ди, уннан алып 700 хәдди һәманнан да күбрәк савабы була ди. Но иллә мәгәр ди, уразадан башка ди. Ураза өчен мин аерым аңар әҗерен бирәмен ди. Чөнки ул ди, минем өчен ди, калдырды ашауны, içүне, һәм шәһвәтне калдырды минем өчен ди. Шуның өчен мин аның аерым үзем түләячәкмен ди Аллаһ Тәгалә әйтә кыямәт көненә. Поэтому Аллаһ Тәгаләнең исемнәре бар, сифатлары бар, 99 дип беләбез. Һәм шуның берсе гаделлек. Аллаһ Тәгалә гадел. Бу дөньяда Аллаһ Тәгалә сынау дөньясы. Бу дөньяда булмаса ул кыямәт көне китә. Аллаһ Тәгаләнең гаделлеге, 100% гаделлеге кыямәт көне китә. И поэтому без Аллаһ Тәгаләдән куркабыз дигән сүз Аллаһ Тәгаләнең гаделлегеннән курку. Кешене рәнҗитү, кешенең малын алу, шуннан без Аллаһтан куркабыз, аның гаделлегеннән куркабыз. Аллаһ Тәгалә гадел, ул барып придется взаиморасчет ясарга все равно. Лучше бу дөньяда ясап китәргә, чем теге дөнья ул калса, ул Алла сакласын. Куркыныч булачак. Кемдер әйтә, мәсәлән, шушы нәрсәне белмәсәм, миңа рәхәтрәк яшәргә ди. То есть моны белмәсәм, рәхәтрәк яшәргә ди. Ул мәсәлән шулай килеп чыга. Правила дорожного движения белмәсәм, миңа рәхәтрәк йөрергә дип әйтсә, ничек килеп чыгасың анда ул? Да, монда да шулай ук. Рәхәтрәк булмый. Ул ялгыша. Ул ялгыша. Наоборот, гыйлем арту белән безнең тормышыбыз җиңеләеп бара. Шушы гыйлемне тормышта куллансак, Аллаһ Тәгалә безгә динне бирде, тормышны җиңеләйтер өчен, авырта өчен түгел. Юриду Аллаһу бикум al-yusra ва ла юриду бикум al-usra ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Аллаһ та сезгә җиңеллек тели ди, авырлык теләми ди. Ураза тотуда җиңеллек бар. Намаз укуда җиңеллек бар. Ураза тотып кеше үзенең әхлагын төзәтергә тырыша. Үзенең әдәбен төзәтергә тырыша. Намаз укып, үзенең әдәбен, әхлагын төзәтергә тырыша. Чөнки намаз, 5 вакыт намаз укып, Аллаһ Тәгаләнең курку хисе арта. Ураза тотып, Аллаһ Тәгаләнең курку хисе арта. Уже курка башлый Аллаһ Тәгаләдән. Кешенең малын урлаудан курка башлый. Менә, и потом менә шушы тормышны җиңеләйтә. Безнең еще күпме вакыт бар? 10 минутта. Бутыра. Так. Андары 5-нчесе ятим малын ашау. Ятим ул сабый бала, мәсәлән, ятим калды икән,
ул зәгыйфь, аны малы любой алырга мөмкин. Даже мәсәлән, дәүләт ятим малын бирә икән ятимгә, мәсәлән, шушы ятим балага килеп җитми икән нидер сәбәпле, кемдер аңар үзенә теге җайлаштыра икән. Ну, мәсәлән, соцзащита эшлиме, или һәм башкамы, бернинди теге закон буенча үзенә җайлаштырып, ул ятим малын ашаган була инде. Поэтому ятим мал, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху үзе ятим дә булды. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кем ятим баласын үзенә ала ди воспитаниегә, үстерүгә ди, кыямәт көнендә ди, ул минем белән җмахта бергә булыр ди, ике бармак ничек якын ди, шулай ук җмахта да ул минем белән бергә булыр ди. Мәсәлән, ятимнәр йорты бар бит инде. Баланы алып кайталар, тәрбияләләр бит. Аларны тәрбияләү бик җиңел түгел дип әйтәләр. Ничә кешеләрне күргәнем бар, аларны тәрбияләргә җиңел түгел. Кайбер кешеләре даже кире бирәләр. Теге аларны тәрбия ала алмыйча. И поэтому ул зря әйтелмәгән, раз җмахта бик дәрәҗә булгач, значит, аның теге бу дөньяда мәшәкате дә авыр икән. Бу дөньяда чем күбрәк мәшәкатьләрәк, тем җмахта дәрәҗә күбрәк булачак. Бар шундый семьялар, но моны ятимне алу дигәндә Аллаһ ризалыгы өчен алу. Теге малга кызыгып түгел. Аны өчен бит инде дәүләт теге күпмедер мал бирә, теге акча бирә бит инде. Ниятка карап Аллаһ та бирә. Әгәр дә кеше баланы тәрбияләргә ала икән, акчага кызыгып, акча була аңар, но аңар әҗере булмый, савабы булмый. Аңа кирәк нияте Аллаһ ризалыгы өчен. Аллаһ ризалыгы өчен итсәң генә ул вакытта әҗере булачак. Так, андары без моны әйтәбез, дуга кабул булмый кайчан? Кайчан шушы нәрсә булса. То есть дугада ашык туру, харам ашасан, риба, урласан, ятим малын ашасан, дугага җавап килми. Һәм работодатель, мәсәлән, теге хуҗа, теге рабочийны кимсетә икән. Шул вакытында да шушы хуҗаның дугасы кабул булмый. То есть хуҗа теге имеется в виду аның малына керсә. Или наоборот, теге хуҗаныкы урласа инде. Присвоение права работников дип язылган монда инде. Ну, мәсәлән, шабашкаларда йөриләр бит инде. Шабашкаларда. Мәсәлән, биреп бетерми, мәсәлән, акчасын. Мәсәлән, сөйләшелгән икән договорда. Шулай дип. Биреп бетермәгән. Ул вакытта харама кергән була инде килеп чыга инде. Если договорда шулай әйтелгән икән, шулай әйтергә кирәк. Мәсәлән. Предательство дип килә, хыянат итү. Хыянат итү. Андары эшкә кердең икән, мәсәлән, эшкә кердең, синең договорда язылган, мәсәлән, оклад. 8 сәгать эшлисең, и шул хәлдә оклад. И син, мәсәлән, соң калып киләсең, или иртәрәк китәсең. Ул вакытта соң калып килү, шушы мәсәлән ярты сәгатькә соң калдың икән, син ярты сәгатьнең акчасын алырга тиеш түгел. Это не имеешь права. Или иртәрәк китте икән, мәсәлән, ярты сәгатькә, 1 сәгатькә тоже. Син аны әйтергә тиеш, менә шулай киттем, шулай дип инде. Но сдельно ул вакытта икенче мәсьәлә. Эштә, мәсәлән, син буш вакыт үткәрәсең. То есть, мәсәлән, синең эшләргә тиеш икән, ниндидер эш бирделәр сиңа, и син телефонда утырасың, мәсәлән. Вакыт үтә. Но хуҗа бит сиңа бушка акча түләмәй бит инде. Син, получается, хуҗаның акчасын аласың килеп чыга бит инде. Вакыт китә күпме. То есть, вот это все учитывается, менә бу, и дугага җавап килми ул вакытында. Или, мәсәлән, бүген көндә бар микән, юк микән ул теге менә сөт, бар бит инде сөт, сдаватябыз бит инде. Ничек бар, шулай бирергә кирәк. Теге разбавлять итү тоже ул харама керә. Ул харама керә. Син, получается, ялганадың. Тоже монда керә, тоже дугага җавап килми. Ул бәрәкәте дә булмый аның беренчедән. Син, может, ул
теге уңышка ирештем дип әйтәсең, уйлыйсың. Но Аллаһ Тәгалә икенче яктан алырга мөмкин сине. Бәрәкәте точно булмый инде монда. Еще теге кыямәт көндә җавап бирәсе бар Аллаһ каршында. Или либо үлчәүдә о ялганданың икән. Теге күптән инде ул теге бер 20-30 ел элек инде ул теге саталар бит базарда. Фруктылар саталар индеме? Бер фрукта сатучы признаться итте инде. Теге безгә ди бәяне киметәбез ди. Что безгә кеше күбрәк килсен ди, индеме? Но үлчәүдә уйныйбыз дип әйтте. Поэтому үлчәүдә ялганлау ул харам килеп чыга. Или мәсәлән машина сатасың. Машина сатканда бөтен кимчелекне әйтеп бирергә кирәк. Любой әйберне сатасың икән. Кимчелекләрне әйтеп бирмәсәң, аны бәрәкәте теге кешегә дә юк, сиңа да юк. Акчаның бәрәкәте юк. Мәсәлән, спидометрны кире теге киметү инде. Һәм башка шундый инде. И поэтому это все учитывается, и поэтому шулай эшлисең икән, Аллаһ Тәгаләнең дуганы кабул булмый. Безнең уже вакыт нәдә? Иншаллах. 2 минут. Мөхәммәд пәйгамбәр сәлләлләһу хәдисендә килә, мисал китерә бер үй кеше ди. Килдә ди, кулны күтәреп дуга сорый Аллаһ Тәгаләдән. Әйтә ди, я Рабб, ягъни кулны күтәрде күккә. Аның чәчләре тузган ди. Ул, вообще ул теге, видимо, теге мусафир инде бу. Я Рабб, ти, я Рабб помала, миңа шуны бир дип дуга сорый. Мөхәммәд пәйгамбәр сәлләлләһу әйтте, аның ашавы харам ди. Эчкә ашау харам аны кирде ди. Аның киеме харам ди. Һәм аны ул эчкә уже ашау киреп, харам киреп, ике уже харамнан үскән ди. Ничек Аллаһ аңа җавап бирсен? То есть ул харам ашый, харам эчә, аракымы, хәмерме, дуңгызмы? Бу киеме урланган мәсәлән. Ничек Аллаһ аңа җавап бирсен ди Аллаһ Мөхәммәд пәйгамбәр сәлләлләһу алейһи. И поэтому харам кирәк. Мәсәлән, син йортны салдың икән. Кирпечләрне куяны ташып, урлап мәсәлән. Күпмедер салдың, синең йортың уже харам килеп чыга. Бәрәкәте булмый йортыңның инде. И поэтому син уйлыйсың, син уңышка ирештең бит, юк, уңышка ирешә алмыйсың. Потому что Аллаһ Тәгалә гадел. Ул гаделлек белән барыр бирә. Бу дөньяда булмаса, ул теге дөньяга китеп бара. Без әйтәбез, менә шушы дип инде. Кемдер миллион белән урлый. Аларның вообще кыямәт көне ничек җавап бирәсе булырдыр Аллаһ каршында. Я буду субханәкә ва бихамдика, ашһаду ан ла илаһа илля анта